Табан арты мәчетендә гадәттә без 150 сум дип сөйләшәй дигәндә 150 сум, ягъни монда инде Казанда аш пешә, газда, плитәдә түгел, Казанда учак ягып, утын ягып без аш пешерәбез. Монда первый блюдо буларак инде, икенчегә без инде пешерәбез шулай ук Казанда. Безнең 3 меню килә. 3 төрле аш һәм 3 төрле икенче аш инде. Икенче ризык, плов булсын монда, карабудаймы, быел карабудай белән чык булыр инде. Ата кибетләрдә карабудай биткән диләр. Шуңа күрә без 3 көнгә бер меню алышынып тора. Җиләк җимеш куябыз, печенье конфетын куябыз, чәй һәм салат. Минемчә инде 150 сумга бүген андый бәягә бу кадәр ризыкны кая гына ашап була. Бөтенесе учакта пешкән, тәртип шундый тәрней өстәлләрне әзерлиләр, волонтерларны алабыз бит, без аларга күпме акча түлибез, студентларга көн саен, чөнки без килгәнче әзерләргә кирәк, бездән соң ул бит 600 кешегә тиз генә әзерләргә дә кирәк. Первыйны җыеп алдык, второйны чыгардык. Шуңа күрә аларга да түлибез, поварларга да түлибез, беркемне дә рәнҗетмибез, шулай садакасын бирәбез аларга да. Ну, шуның белән әле ул 150 чыга. Шуның белән. Быел ничек булыр, менә без инде саныйбыз, хөрмәләр алдык инде хәзер. Ну, хәзергә куркып торабыз инде, менә шул булырмы, юкмы дип инде. Аблай артык шул бер артса да бер 10-20 сумга бәлки артыр инде. Аблай минем инде үземнең әйтәләр, нишәп менә акча эшләмисез, куегыз 1-200 сумга рәхәтләнеп акчасы да керер дип. Ну, бөтен акчаны эшләп бетереп булмый беренчедән. Икенчедән без бит хәзрәтләр, сәүдәгәрләр түгел. Аны да бутарга ярамый. Өченчедән Аллаһ үзе бирә ул. Әгәр дә кеше сиңа мәчетеңә килеп, аның күңеле кәсеп итсәң, ул кешенең синең ихласлыгыңны күреп, хәзрәтнең тырышлыгын күреп, мәхәлләнең шулай тырышлыгын күрсә, әлхәмдүлилләh, ул килә, садакасын да бирә, кыйманы ясаганда килеп, каралы кыйманы ясыйсыз икән, миннән ярдәм кирәк түгелме дип әйтә ул, тегендә краскагыз купкан, әллә буйыкмысың дип әйтә ул. Шуңа күрә бүген кешеләрдә мәчетне яраттыру кирәк. Безгә шушай бер җитеп бетми. Хәзрәтләргә ышану җитеп бетми. Менә шуңа күрә улай бер булса, калганын Аллаһ бирә. Гызырлы кешеләр инде, алар Аллаһ Тәгалә авыру кешеләргә мәҗбүр итми, әгәр дә ураза тоту сәбәпле авыруы артса, алар инде терелгәнче тотмыйлар да, аннан ничә көн калса, соңыннан тотып бетерәләр. Кайбер кешеләрнең инде авырулары бөтенләй терелерлек түгел. Мәсәлән, өлкән яшьтәге кешеләр бар, диабетиклар бар, анда башка төр авырулар, аларга инде фидия садакасын бирәләр, алар һәрбер диния нәзарәте тарафыннан билгеләнә. Бер көн ураза тотмаган өчен бер көнлек ризык. Менә шул акчаны алар инде фидия итеп бирәләр. Без аны үзебез кайвакыт мәчеткә җыйсак та, мәчеткә тотырга ярамый аны. Без аны мохтаҗларга исемлекләп бирәбез инде. Аллаһка шөкер, ул өлкәдә эшләүче егетләребез, кызларыбыз бар. Алар аша без аны таратабыз. Шуңа күрә бар сәфәр мусафир кешеләр, мусафир кеше әлбәттә бүген сәфәр кылу җиңелрәк, но барыбер куелган, Аллаһ тарафыннан рөхсәт бар, шуңа күрә алар тотмаска мөмкин. Аннан соң инде бала имезүче яки авырлы көмәнле хатыннар, мәсәлән, баласына зыян килерлек була икән, бигрәк тә ул бит җәй уразасы, ул кыш көне булса җиңел булыр. Алар инде ул вакытта тотмый торалар. Имезгәндә, әгәр дә сөтенә ул бит 16-17 сәгать ураза тотса, аның сөтенә зыян киләчәк. Баланың ризыгы бетә, шуңа күрә андый вакытта рөхсәт ителә инде аларга ничәдер көн калдырып торып, аннары соң тотып бетерергә. Шуңа күрә һәм инде хәйизле хатын-кызның айлык күрүм вакытларында, нифас бала тапканнан соң 40 көн кан килгәндә андый вакытларда тотылмый. Андый вакытларда ураза тотылмый. Шуңа күрә гызырлы кешеләр Аллаһ аларга теге үлсәң үл, бетсәң бет, ураза тот дип әйтми. Аллаһ Тәгалә әлхәмдүлилләh һәр кемгә җиңеллек бирә.